галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, бер көнне мәҗлестә булганда бер кеше сорау бирде. Ул әйтә: "Хәзрәт, кешенең каргышы, кешенең ләгънәте балаларга төшәме?" дип әйтә. Балаларга тияме ди. Менә бу мәсьәләне еш ишетергә туры килә. Кешеләр авызыннан да кызганыч, андый сүзләр бик очрап кына торалар. Һәм шуңа күрә менә шул сүзләр хакында бүген хутбаны сөйләргә булдым. Һәм хутбада гомумән ләгънәт нәрсә ул, тияме ул балаларга, юкмы икәнлеге турында сөйләп узасым килә. Беренчедән, ләгънәт дигән сүз, ягъни кешене ачулы рәвештә Аллаһның юлыннан, Аллаһның рәхмәтеннән адашуын теләү. Һәм гомумән кешенең нинди дә булса бер яхшылыктан, бер изгелектән, бер хәерле гамәлдән, эштән аның мәхрум калуын теләп калу. Менә бу җәмәгать әлбәттә инде сүзеннән үк аңлашыла, ләгънәт сүзе ул җиңел нәрсә түгел. Ләгънәт сүзе авыр сүз һәм аның бар инде кешеләргә тәэсир итә торган эшләре. Әлбәттә, әйтеп узырга кирәк, Аллаһы Тәгалә Коръәндә үзе һәм аның илчесе Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ләгънәт сүзләрен искә алалар. Һәм ләгънәт кылыну эшләре Коръән аятларында, сүннәтнең хадисләрендә алар искә алына. Мисал өчен, Иблис Аллаһы Тәгалә Адам алейхиссаламны барлыкка китергәч, бүтән фәрештәләргә, бүтән җәннәт әһелләренә Адамга сәҗдә кылырга әмр итә. Әмма ләкин Иблис тәкәбберләнә һәм Аллаһы Тәгаләнең сүзләренә каршы чыга. Аллаһ Тәгалә Хиҗр сүрәсендә әйтә: "Кала я Иблис, ма лака алла такуна мин ас-саҗидин." Аллаһы Тәгалә әйтте: "Эй Иблис, нигә син сәҗдә кылмадың?" дигәч, Иблис әйтте: "Кала лам акун ли асҗуда ли башарин, халaqtahu min salsalin min hama'in masnun." Син бит аны дип әйтә, мин ди шушы балчыктан барлыкка китерелгән җан иясенә сәҗдә кылмаячакмын, андый кешегә сәҗдә кылмыйм дип әйтә. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кала фахруj minha fa innaka rajim." Чык җәннәттән дип әйтә. Җәннәттә калма, син ташлар белән куылып аталачаксың. "Ва инна алейка ла'ната ила яумиддин." Һәм синең өстеңдә ләгънәт булыр кыямәт башланганчыга хәтлек дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу аятлардан күренгәнчә, Аллаһы Тәгалә Иблисне ләгънәт кылды. Һәм тәфсир галимнәре әйтәләр, бу ләгънәт ничек ничек үзгәртте Иблисне ди? Аның кыяфәтен үзгәртте ди. Аның кыяфәте элек яхшы булса, матур булган булса, ләгънәт кылынганнан соң ул бөтенләй сөйкемсез хәлгә, начар, куркыныч хәлгә килде дип әйтелә. Шулай ук Аллаһы Тәгалә Коръәндә залимнәрне ләгънәт кыла. Кем кешене рәнҗетә, кешенең хакына керә, кешенең канын куя, кем гаделсез рәвештә зулымлык китерә, менә алар кыямәттә Аллаһның ләгънәте астында булырлар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яума ла янфa'у з-залимина ма'зиратухум." Ул көнне ди, кыямәт көнендә залимнәрнең бер акланулары да кабул ителмәс ди, файда китермәс. "Ва лахумул ла'нату ва лахумус су'уд-дар." Аларга ләгънәт булыр
һәм аларның тораклары да бик тә начар булган тораклар булырлар диелә. Димәк, Аллаһы Тәгалә Коръәндә ләгънәт сүзен искә ала. Һәм ләгънәт димәк бар. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә ләгънәт сүзен искә ала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, аның турында әйтәләр: "Лә'ана Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям акилар риба ва мукилаху ва катибаху ва шахидайхи ва қал хум сава." Аллаһы илчесе ул ди риба ашаучыны, рибага акчаны бирүчене һәм риба договорын язучыны һәм шул договорга кул куйган, шахид булган ике шахидне ләгънәт кылды дип әйтә. Һәм алар бөтенесе дә бу гынахта бер дәрәҗәдә булырлар дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу зур гынахны эшләгәннәре өчен Аллаһы Тәгалә Аллаһ илчесе аларны хәтта ләгънәт кылды. Бу зур шушы бузыклыкны эшләгәнегез өчен Аллаһ ләгънәтендә булыгыз дигән кебек әйтелә. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тагын кемнәрне ләгънәт кылды? Ирләргә охшарга теләүче хатын-кызларны һәм хатын-кызларга охшаучы ирләрне ләгънәт кылды. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә яки аның илчесе ләгънәт ителгән шәхесләр, кешеләр, яки сыйфатлар, яки гамәлләр, алар җәмәгать зур куркыныч булып торырга тиешләр. Шулай ук Али ибн Абу Талиб китерә, Пәйгамбәребездән шундый сүзләрне ишеткән идем ди: "Кем ди үз атасын ләгънәт кылса, аны Аллаһы Тәгалә ләгънәт кылсын" ди. Кем ди Аллаһы Тәгаләдән башка икенче бер затка курбан кылса, ягъни курбанын Аллаһы ризалыгы өчен түгел, башка бер зат, башка бер мәхлук, Аллаһ Тәгаләнең башка бер җан иясе өчен әгәр дә шул курбанын кыла икән, ул ди аны Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылсын ди. Һәм кем ди җирдә бузыклык таратучы, дингә яңалык кертүче кешене әгәр дә шул кешегә ярдәм күрсәтсә, шул кешегә торак бирсә дип әйтә, убежище бирсә ди, Аллаһ Тәгалә ул кешене ләгънәт кылсын ди. Һәм шулай ук кем ди җирдәге межа билгеләрен үзгәртә, ул кешене Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылсын ди. Менә булар җәмәгать бөтенебезнең дә тормышыбызда күренә бу. Бу бар. Без аны көн саен диярлек күреп торабыз. Аллаһ үз аталарын сүгүчеләр, үз әти-әниләрен төрле пычрак сүзләр белән искә алучылар, алар бармы? Алар бар. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Аллаһы Тәгалә ләгънәт кылсын шул кешене ди, кем үз анасын, үз атасын сүгә." Сахабалар шаккаталар: "Эй Аллаһ илчесе, ничек итеп кеше үз анасын, үз атасын сүгә ала? Как он может ругать и проклинать своих родителей?" Һәм шунда Пәйгамбәребез әйтә: "Ул ди башка кешенең атасын сүгә дип әйтә, ләгънәт кыла, һәм тегесе җавап итеп, ул ди моның ата-анасын сүгә дип әйтә." Бу безнең тормышыбызда бармы? У нас, как часто вспоминают чьи-то матери, чьих-то отцов? Очень часто. Бу җәмәгать Аллаһы Тәгалә каршында бик авыр сүзләр. Шулай ук Аллаһ ризалыгыннан башка икенче бер затларга курбаннарны чалдыру, алар бармы? Алар бар. Һәм шулай ук бузыклык таратучы кешеләргә ярдәм күрсәтү, ул очрыймы тормышыбызда? Ул бик еш очрый. Һәм шулай ук межа билгеләрен үзгәртү. Ягъни, вот элек, әйме, җирне билгеләр өчен маяклар куялар иде. Маячки маленькие, әйберләр. Әйме, бу димәк минем җирем. Монда хәтлек, тегендә хәтлек, шушы квадрат булсынмы уланда, прямоугольник булсынмы, бу минем җирем. Һәм кайсы бер кешеләр самовольный захват земли дип әйтәбез аны бүген. Әйме, шул межаларны күчереп куялар. 1 метр монда китте, 50 сантиметр тегендә китте, монда вообще 3 метр чыкты. Ул безнең тормышыбызда бармы? Ул бик күп җәмәгать. Бүгенге көндә кайсы берләре хәтта не просто ашык яткан җирен, хәтта күршесенең җиренә кирип ала җәмәгать. Күршесенең җиренә кирип, бу минеке иде, бу фәлән, бу төгән дип, шушындый үзенең кыймаларын тотып куя, ясап куя, әйме? Менә бу җәмәгать ул кеше дә Аллаһы Тәгаләнең ләгънәте астында. Һәм шулай ук тагын бер хадис, ул да тормышыбызда бик еш очрый.
Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям ришват бирүчене һәм ришват алучыны ләгънәт кылды. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, посланник Аллаха, проклял дающего взятку и берущего взятку. Һәм менә шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу тормышыбызда кая гына карасаң да, кайда гына борылып нитсәң дә, ул бөтен җирдә киң таралган. Бөтен җирдә бар. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, үзең үз ихтиярың белән кесәңнән чыгарганда, менә бу хадисны искә ал. Мин Аллаһ илчесенең ләгънәте астында булырмынмы, яки юкмы? Һәм кемдер үзенә төрле акланулар уйлап чыгарырга мөмкин. Заманасы шулай, монсы фалан, тегесе булай дип әйтергә мөмкин. Ләкин җәмәгать, бу хадис башыгыздан чыкмасын. Һәм гомумән бу аятлар, бу хадислар ни өчен безгә искә алынды? Ни өчен Аллаһ илчесе һәм Аллаһы Тәгалә безгә мондый сүзләрне җиткерәләр? Нәрсә өчен? Без бу сыйфатлардан саклансыннар өчен. Без белә торып, шушы эшләргә кирмәсен өчен, без бу эшләрдән сакланып ерак булуыбыз өчен Аллаһы Тәгалә һәм аның илчесе безне кисәтә. Ләгънәт астында булырга теләмәсәгез, алай эшләмәгез. Ләгънәт астында булырга нитмәсәң, мондый гамәлгә барма. Моны рәнҗетмә, анда кирмә дигән мәгънә ята. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ләгънәт эшләре, сүзләре алар динебездә искә алына. Ләкин бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре, бу пәйгамбәребезнең сүзләре. Һәм алар үзләре дә, алар махсус бер кешене, махсус бер нине искә алмый, алар эшләрне ала. Они упоминают именно какие-то качества, какие-то дела, действия. Әмма ләкин кешеләр арасында, үзара, мәхлук белән мәхлук арасында җәмәгать ләгънәт кылу тыелган. Ул динебездә зур гөнаһ булып санала. Ни өчен? Чөнки берәү икенчесенә ләгънәт булсын сиңа дип әйтә икән, әйме? Димәк, аның мәгънәсе, мин телим, чтобы син Аллаһ Тәгалә юлынан язсын, югалсын, бетсен, кадалсын дигән сүзләр. Менә бу җәмәгать нинди баш белән мондый теләкләрне теләргә була? Ә бит бу кеше көннәрдән бер көнне ул тәүбәгә килергә мөмкин, көннәрдән бер көнне ул хак юлга чыгарга мөмкин, һәм гомумән иман иясе рәвешендә үлеп китергә мөмкин. Һәм моннан да куркынычрагы, ләгънәт кылганда ул кешене генә түгел, аның балаларын да искә ала. Балаларың фәлән булсын, балаларың төгән булсын ди. Кайсы берләре хәтта 7 буын балаңа хәтле төшсен дип әйтәләр җәмәгать. Вот какой психикой нужно обладать, чтобы желать зло тем маленьким детям, которые еще даже никакого греха не совершили, не достигли своего совершеннолетия. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә кешенең кешегә ләгънәт кылуы динебездә ул зур гөнаһ булып санала. Беренчедән, Аллаһ илчесе пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям безгә әйтә: әгәр дә ди, берәр Аллаһ Тәгаләнең җан иясе, берәр кыл, әгәр дә башкасын ләгънәт кылса, авызыннан ләгънәт чыга ди. Ләгънәт чыга да һәм күкләргә күтәрелә дип әйтә. Күкләргә күтәрелә дә, ләкин күкләрнең ишекләре ябык һәм ләгънәтне кире кайтаралар дип әйтә. Һәм ул ләгънәт сүзе төшә җиргә, һәм җиргә төшкәндә җир ишекләре дә ябык була ди, ул ләгънәтне үткәрмиләр дип әйтә. Һәм аннан соң ул ләгънәт ди, уңга бара, сулга бара дип әйтә. Тегендә бара, монда бара, кайда барырга белмәгәч, кайда сугылырга, кайда бәрелергә белмәгәч, ул ди кире кемне ләгънәт кылдылар, шуңа кайта дип әйтә. То есть возвращается к тому, кого прокляли. Һәм әгәр дә шул кеше ләгънәт иясен булырдай хак булмаса, если он не является достойным этого проклятия, шул ләгънәт сүзе ләгънәтне әйткән кешегә әйләнеп кайтачак дип әйтә пәйгамбәрбез. Димәк, ләгънәт әйтүченең сүзе ул кире үзенә әйләнеп кайтырга мөмкин. Үзенең теләгән шушы бузык сүзләре кире үзенә әйләнеп кайта. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә әлбәттә мондый хадистән соң без ләгънәттән сакланырга тиешбез. Шулай ук пәйгамбәрбез әйтә, ләгънәт кылучылар ди, алар кыямәттә шафагатьче булмаслар. Они не будут в судный день заступниками. Аллаһ Тәгалә
кыямәт көнендә кешенең дәрәҗәсенә карап, Коръән хафизы булдымы ул, шаһид булдымы ул, яки башкасы булдымы ул, дәрәҗәсенә карап, аңа шәфәгать бирү рөхсәтен бирә. Һәм кемдер үз туганнары өчен Аллаһ Раббыбыздан сорап, я Раббым, абыем, апам, әтием, әнием дип сорап, шәфәгать кылыр һәм иншалла Аллаһ рәхмәте белән ул кешеләр җәннәттә булачаклар. Әмма ләкин ләгънәт кылучылар менә шушы эштән, шушы форсаттан алар мәхрүм калачаклар. Шулай ук Пәйгамбәребез әйтә: "Вәла шухада яумал кыяма". Һәм алар шаһид та булмаслар. Ягъни не будут свидетелями в судный день. Алар шаһидлык кыла алмаслар, әйтә алмаслар. Бу кеше шулай булды, бу ни булды дип, алар әйтә алмаслар, дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шулай ук тагын бер хадис, моны еш ишеткәнегез бардыр. Без моны еш хатыннарыбызга төрттереп әйтергә тырышабыз кай вакытта. Аллаһ илчесе әйтә, бер вакытны хатын-кызлар яныннан үтеп барганда туктый да, һәм аларга әйтә: "Эй хатын-кызлар", дип әйтә. "Садака бирегез, садакалар чыгарыгыз, чөнки мин сезне җәһәннәм утында күбегезне хатын-кызлардан күрдем", дип әйтә. То есть большинство обитателей ада будут женщинами. Һәм шунда Пәйгамбәребездән сорыйлар: "Эй Аллаһ илчесе, нигә? Ни сәбәпле? Нәрсәгә шулай?" дигәч, Пәйгамбәребез әйтә: "Туксирна лә'на ва такфурна al-ашир". Сез ди ләгънәтне күп әйтәсез дип әйтә. Ләгънәт сүзе авызыгыздан күп чыга, һәм шул сәбәпле җәһәннәмдә күбегез җәһәннәм әһелләренә булды дип әйтә. Шулай ук такфурна al-ашир, яшәгәндә күферлек күрсәтәсез ди. Ягъни ире белән ничәмә еллар бергә яши, ләкин иреннән бер генә начарлык күрсә дә, гомерем буена синнән бер рәхәтлек күрмәдем дип әйтәсез дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шул сыйфатлары өчен җәһәннәмдә булдылар. Ләкин бу сыйфатлар җәмәгать хатын-кызда гына түгел. Бу сыйфатлар ирләрдә дә очрый. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә без ирләр шулай ук җәһәннәм әһелләренә булырга теләмибез икән, сакланабыз икән, бу сыйфатлардан да безгә арынырга кирәк. Һәм бу ләгънәт кылудан, һәм кешегә шөкерсезлектән, рәхмәт әйтә белмәүдән без җәмәгать сакланырга тиешбез. Һәм бу аятларны, бу хадисларны бергә җыеп нәрсәйтергә була? Галимнәребез кешеләрне ләгънәт кылырга ярамый, каргыш сүзләре төшерергә ярамый дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә кешегә ләгънәт булсын сиңа, балаларыңа, нәселеңә каргыш төшсен һәм фәлән исемле шушы сүзләрне җиткергә ярамый. Һәм бигрәк тә аннан да авыррагы кешене нахакка гаепләү. Кешене гаепсез рәвештә, гаделсез рәвештә кешегә ләгънәт төшерү. Менә шулай ук кешеләр арасында гына түгел, кешеләрнең авызларыннан ләгънәт сүзе ул не только җан ияләренә, хәтта ел фасылларына, табигатькә дә төшә. Менә җәй көне иссе җитсә, кайсы бер кешеләр проклятая жара дип әйтәләр. Кыш көне салкын булса, проклятый холод, надоело, достало, фәлән төгән. Җил чыкса, хәтта ураганы булсын, хәтта башкасы булсын. Һәммәсе дә Аллаһ Тәгаләнең безнең бу дөньяга китерә торган фасыллары. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Аллаһы Тәгалә әйтте ди: "Адәм баласы миңа үзенең үпкә белдерә дип әйтә, мине үпкәләтә дип әйтә. Ул ди вакытны сүгә дип әйтә. Ә бит мин ул вакыт дип әйтә. Һәм минем кулларымда, һәм минем кодрәтем белән көн белән төн алмашалар дип әйтә." Һәм шуңа каһар суккан вакыт, шур, ләгънәтле, каргышлы вакыт, көннәр, еллар дип әйтәләр кайсы берләре. Табигать күренешләрен сүгәләр, җәйнеме, кышнымы һәм башкасын аларга үзләренең каргышларын, ләгънәтләрен күрсәтәләр. Бу җәмәгать Аллаһы Тәгаләгә тел-теш тидерү. Ни өчен? Чөнки бу вакытны кем булдырган? Аллаһ Тәгалә булдырган. Бу вакытта кем яши? Без үзебез яшибез. Шуңа күрә дөньяда бузыклык таралганга без үзебез дә гаепле. Бу безнең дә өстебездәге торган бер авырлык. Шулай ук табигать әйберләре, без аларны үзгәртә алмыйбыз. Бүген кояш, иртәгә яңгыр, берсе көнгә җил. Без ничек кенә үзебезгә күкрәккә суксак та, без алга киткән кешелек, тегесе, монсы, 21 век,
прогресс һәм башкасы, без аны үзгәртә алмыйбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ул күренешләргә дә шушы ләгънәт сүзен җиткерергә ярамый. Хәзер инде вәгазь башында бирелгән сорауга җавап бирергә кирәк. Ягъни, кемдә кем әгәр дә кешене башкасын каргаса, ләгънәт кылса, ул ләгънәт баласына җитәме, баласына тияме, яки 7 нәсел буынга хәтле төшәме дип әйткәч, әлбәттә белергә кирәк җәмәгать, әгәр дә ул каргышлар, ул ләгънәтләр әгәр дә нахакка әйтелгән булса, гаделсез рәвештә, ул сиңа берничек тә тәэсир итмәячәк. Ул сиңа берничек тә тимәячәк. Чөнки пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдә булганда Мәккә мөшрикләре каргадылар. Аңа ләгънәт кылдылар. Ләкин пәйгамбәребезгә ул берничек тә тимәде. Пәйгамбәребез аның белән берничек тә тәэсирләнмәде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, белегез, әгәр дә ул сүзләр нахакка булган булса, бер зыяны да юк. Ләкин әгәр дә ул сүзләр чынлап та туры килә икән, чынлап та берәр кеше башкасын рәнҗеткән икән, авыр сүзләр әйткән икән, зулымлык китергән икән, менә монда җәмәгать бик тә уйланырга кирәк. Һәм менә шул хаклы рәвештә, гадел рәвештә әйтелгән ләгънәтнең каргышы ул балаларда да шагылырга мөмкин. Балага да тияргә мөмкин. Чөнки гомумән безнең эшләребез, безнең гөнаһларыбыз, безнең хәтта изгелекләребез, алар һәммәсе дә безгә кире әйләнеп кайта. Аллаһы Тәгалә бу дөньяларны барлыкка китергәндә шундый бер кагыйдәләр куйды. Кеше изгелек эшләсә, изгелекнең бәрәкәте тормышында шагылачак, рәхәтен күрәчәк. Һәм шулай ук кеше бу дөньяда яшәгәндә бузыклык кылса, шул бузыклыгыннан интегеп яшәячәк. Ул барыбер үзенә әйләнеп кайтачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, синең нинди дә булса бер бузыклык эшләвен, гөнаһлы гамәл эшләвен, ул сиңа кире үзеңә әйләнеп кайта һәм балаларыңда да шагыла. Галимнәребезнең берсе әйтә иде, әгәр дә берәр хата кылсам, ул хатаның әсәрен хатынымда күрдем ди, гаиләмдә күрдем ди. Хәтта утырып йөри торган дөя атымда да күрдем дип әйтә. Ягъни бер бузык эш эшләсә, бер хаталы, бер гөнаһ эшләсә, шундук баланың да поведениесе үзгәрә, хатынныкы да ничектер үзгәрә, башкача булды. Хәтта утырып йөри торган шушы йорт хайванында да күрде дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, тормышыбызда да ул бик күп шундый мисаллар очрый, бүгенге көндә дә. Менә шәһәр булсынмы, авыл булсынмы, кемнәр әкрен генә аракы сатып яталар, әйме, андый әйберләр бар бит инде. Шулай бит. Әкрен генә аракы сатып яталар, аннан соң ахыр чиктә шул бөтен дөньяны исертүләре өчен, бөтен дөньяларны эшертүләре өчен алар җәмәгать үз балаларында шулай берне күрәләр. Аларның үз балалары ата исерек була. Аларның үз балалары бузык биткән, шушындый бер караңгы бер кешеләр булып үсәләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шушындый аракы сатулар булсынмы, яки хәтта мәктәптә укыткан укытучылар, галимнәребез әйтә, укыткан укытучы ди, әгәр дә укыткан балаларына кырыс булса дип әйтә, каты бәрелсә, тупас яки дорфа булса дип әйтә, аның үзенең балалары да нәкъ шундый тупас булачак дип әйттеләр. Аның әсәре, нә шушы үзенең мөгамәләсенең, отношениясының әсәре үзендә дә шагыла. Һәм үзендә дә ул күренә җәмәгать. Балаларында да күренә. Һәм шуңа нинди дә булса эш эшләр алдыннан уйларга кирәк. Бу минем эшем яхшымы, игелекме, изгелекме, яки бузыклыкмы, зулымлыкмы, яки нинди дә булса бер гөнаһмы? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, балаларга тәэсир итәргә мөмкин. Кайсы бер вакытта кеше рәнҗетеп, кешене пычрак белән бутап, аның намусының, аның вөҗданын пычратып, кешеләргә зыян китерүчеләр балаларыннан михнәтен күрәләр. Балалар я гарип була, я нинди дә булса әти-әни рәхәтен күрсәтмиләр,
отношенияларында да, мөгамәләләрендә дә бик тупас дурфа булалар. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать балаларында чагыла. Ләкин бала бер кашанда әти-әнисенең эшләре өчен җаваплылык тотмаячак. Ребенок никогда не будет отвечать за поступки своих родителей. Динебездә, ислам динендә ап-ачык итеп әйтелгән: «Ла тазиру вазирату визра ухра». Бер генә җан иясе дә башкасының йөгәрен, башкасының авырлыгын үз өстенә алмый дип әйтә. Ни одна душа не понесет бремени чужой души. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кеше нинди генә эшләр эшләсә дә, Аллаһы Тәгалә каршында үзе җавап тота. Баласы түгел. Һәм шуңа күрә менә СССР вакытында, бигрәк тә 30-нчы елларда шундый бер күренеш бар иде. Әгәр дә берәр кешене враг народа дип әйткән булсалар, аның бөтен гаиләсен шулай әйтәләр иде. Сын врага народа, дочь врага народа, жена врага народа. Һәм соответственно, моңа инде төрмәдә бирергә мөмкин булганнар, яки башка төрле әйберләр бирергә мөмкин булганнар. Белегез җәмәгать, динебездә сын врага народа дигән әйбер юк. Ни өчен? Чөнки бала кеше атасының хатасы өчен җавап бирми. Бала кеше анасының хатасы өчен җавап бирми. Хәтта зинадан туган бала, уйнаштан туган бала, ягъни никахсыз рәвештә, хәләл булмаган рәвештә ир белән хатын зина кылалар. Һәм аннан соң балалары туа. Мондый хәл бар безнең дөньябызда бик күп тулган җәмәгать. Менә шул бала шәригатебездә валадуз зина, ибнуз зина дип атала. Зина баласы, зина улы дип әйтәләр. Ләкин бер генә кемдә ул балага килеп аны рәнҗетергә, суырга, кыйнарга, нинди дә булса теге авыр сүзләр әйтергә бер хак та юк. Һәм арабызда андый кешеләр булсалар да, бер кемдә: син шундый кеше, атаң шундый иде" дип, аны рәнҗетергә бер хакыбыз да юк. Ни өчен? Чөнки ул аның гаибе түгел. Ул бары тик үз эшләре өчен генә җавап бирергә тиешле. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, динебездә бер генә кеше дә башкасының йөгәрен алмый. Һәм кыямәт көнендә кем бу дөньяда берәрсен рәнҗетсә, берәр кешегә зулымлык китерсә, берәр кешегә нинди дә булса авырлык китергән булса, һәм шул сәбәпле аны каргасалар, кыямәт көнендә үзе җавап бирә. Җаваплылыгы балага төшми. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә әйтергә кирәк, бу әлбәттә безгә бер искәртү булып торырга тиеш. Кеше ләгънәте гомумән авыр бер сүз. Ләгънәт кылырга ярамый. Үзең ничек кенә авырлык булса, ничек кенә ни булса да, ләгънәтне чыгарырга авызыңнан ярамый. Һәм ләкин үзең дә кешенең сүзеннән, кешенең каргышыннан сак булырга тиешсең. Ни өчен? Чөнки кеше хата кылганда, гөнаһ кылганда, әгәр дә аның гөнаһасы, әгәр дә аның хатасы үзе һәм Аллаһ Тәгалә арасында икән, если его грех это грех между ним и между Всевышним, ул гөнаһтан тәүбә кылса, ул кабул була иншалла. Әгәр дә ул ихластан тәүбә кылса, үкенсә эшләгән эше өчен, әгәр дә гөнаһасыннан туктаса, әгәр дә бүтән бу гөнаһка кире кайтмыйм дип сүз бирсә, Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Аллаһ Тәгалә гафу итәр иншалла. Бу гөнаһны сөртер. Әмма ләкин әгәр дә кешенең кылган хатасы, гөнаһасы башка бер кешенең хакына кергән икән, если совершенный грех, проступок имеет отношение к чести, к крови, к имуществу другого человека, менә монда җәмәгать гадәти генә тәүбә җитми. Монда бу өч шартка үкенү, туктау гөнаһтан һәм бүтән эшләмим дип сүз бирүгә тагын берсе өстәлә. Нинди эш өстәлә? Бу рәнҗетелгән кешедән гафу сорау. Хәләлләштерү, бәхилләтү кирәк җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә иде: "Ман канат индаху мазламатун ли ахиhi min 'irdihi aw min shay, falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun wa la dirham." Кемди берәр кардәшенә әгәр дә зулымлыгы булса, берәр әшәкелеге булса дип әйтә, яки аның вөҗданына тигәнме, яки башка бер эштәме, ул ди шушы әшәкелеген хәләлләштерсен дип әйтә Пәйгамбәрбез. Хәләл кылсын дип, битерсен дип әйтә, динар һәм дирһәм
булмаган вакыт килеп җиткәнчегә хәтлек дип әйтә. Безнең бу дөньяда бүген акча бар. Сум бар, доллар бар, евро бар, динар бар, дирхем бар, башка төрле акчалар бар. Ләкин килер бер көн, ул көнне кесәдә берәй-бер дә булмас. Кесәдә нәрсә генә булыр? Кесәдә кылган изгелегең, эшләгән гөнаһларың, бүтән берәй-бер дә юк. Менә шул вакытта җәмәгать, әгәр дә хәлал кылмаган булса, әгәр дә гафу итмәгән булса, әгәр дә шушы эштән тәүбә кылмаган булсаң, ул вакытта изгелегеңне биреп, аңа түләрсең, яки аның гөнаһасын алып түләрсең. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ләгънәт кылырга ярамый. Ләгънәт сүзләрен җиткерергә ярамый. Ләкин шулай да кешеләрнең каргышларыннан сакланырга кирәк. Андый эшләргә, андый сүзләргә төшәргә тиеш түгел без җәмәгать. Әгәр дә берәрсен рәнҗеткән булсак, берәр кешегә зулымлык китергән булсак, вафат булганчыга хәтлек, үлем килгәнчегә хәтлек, ул зулымлыктан арынырга, чистарынырга, пакланырга тиешбез. Аллаһы Тәгалә, Раббыбыз һәммәбезне дә зулымлыктан сакласа иде. Аллаһы Тәгалә, Раббыбыз үзебезне, балаларыбызны, нәселләребезне иманлы кешеләрдән кылса иде. Һәм җәннәттә дә, я Раббым Аллаһ, һәммәбезне дә, балаларыбызны да, нәселләребезне дә, я Раббым җәннәт әһелләреннән кылса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.